Без килгәндә авыл картлары һәм җәен кунакка кайтучылар мәчеттән өйлә намазына чыгып килә иде. Әллә мәчеттә кирәкмәгән сүз ычкынмасын дипме, әллә читтән килгән кешеләрне күрепме, алар намаздан соң да таралышырга ашыкмады. Ил, дөнья яңалыклары турында сөйләшеп, авылның узганы, бүгенгесе хакында да гәпләшеп алдылар. Колхозлар бетте, эшләргә кеше, эше юк. Ха, то Москвада йөри, то Сибирьдә йөри, то тегендә йөри, то монда йөри. Яшьләр бар да эштә шунда. Клуб төзедек, садик төзедек, ФАП яңаны куйдык, яңа почта практически весь иттек, ну яшьләр калмый барыбер. Тирә-юньдәге башка авыллар белән чагыштырганда, Иске Исәнтимер әллә ни зур булмаган. Шулай да авылда ике мәхәллә булган. Шунысы игътибарга лаек, авылда совет хакимияте елларында да җомга намазлары укылган. Элек мәчет булган урынны да авыл халкы изге урын дип, ул чакта койма белән урап куялар. 1989 нчы елны борынгы мәчет урынына яңасын төзиләр. Моның наратлары, агачлары элекке бабайларыбыз мәчет вакытында утыртып калдырган агачлар. И шунда шул үзебезнең авылларыбызда инде авылыбыз белән җыелышып, 89 нчы елны шушы мәчетне торгызып, шушы 89 нчы елдан бирле мәчетебез эшләп бара. Нинди генә заманалар булса да, авылның борынгы мәчетендәге михраб безнең көннәргә чаклы сакланып калган. Михрабыбыз әби-бабайлардан калган. Зиратта сакланган, нидә сарайда сакланган михраб инде. Шуннан да бөтен мәчет төзегәч, 90 елларны монда алып кайтып куйдылар. Менә шуннан бирле тора инде бу. Яңа Малыклы районында Исәнтимер сүзе кергән ике татар авылы бар. Берсе Урта Исәнтимер, икенчесе бүген без йөри торган Иске Исәнтимер авылы. Аларның исеменә кагылышлы берничә версия сакланган. Патша ни салымнарыннан качыпмы, салымнар сала алмаган менә шушылай татар кешеләре бер бер-ике гаиләдәнме татар кешеләре шушы урман елга буйлап килгәннәр дә, янәсе, аннан соң анда бүтән милләт кешесе дә булган күрәсең, шушында бер тимер кадап калдырган ди, ул татар кешесе тимер кадаган ди. Менә шушында килеп урнашсак, безне беркем дә күрә алмас иде, менә шушында яшәр идек, тыныч кына яшәр идек, диеп тимер кадап калдырган да, аннары шушыннан соң тагын гаиләсе белән килеп, шушы тимерен эзләп, менә шушы тимерен әйткән, ди, исән бул, тимерем, таптым бит, диеп кинәнгән, ди. Менә ул икенче версиясе, үзебезнең авылның атамасының чыганагы инде. Әйткәнемчә, авыл табигатьнең гаҗәеп тә матур урынына урнашкан. Авыл янәшәсендә генә агучы чиста һәм мул сулы Чирмешән елгасы гына ни тора. Элгәре без яшьрәк чакта Монда корманнар бик күп тоталар иде. Аннары соң чуртаннар, ниләр, җәеннәр бик күп иде. Бик күп иде балыклар. Хәзер әзәйде. Чиста, аның төбе ком, кварцевый песок. Кварцевый песок өчен ул бөтен пычракны үзенә җыеп ала. Шушының өчен аның безнең Ульян областында Ульян өлкәсендә иң дә чиста елга санала. Шушы авылда туып үскән, лаеклы ялдагы укытучы Зәрия апа авыл тарихы, аннан чыккан танылган шәхесләр турында озаклап сөйли ала. Гомумән, Зәрия апа авылның бүгенге көненә аз гына булса да яңарыш кертү өчен моннан берничә ел элек лаеклы ялдагы авыл апаларын җыеп, Ак әбиләр дигән фольклор ансамблен оештыра. Рәмис, монда күңелебез белән ял итәбез, беренчедән. Икенчедән, менә инде өйдәге мәшәкатьләрдән аерылып, бушанып, Монда килеп без күңелебез ял итеп китә. Икенчедән, аннары без бит әле гастрольләргә дә йөрибез. Беркаян да калганыбыз юк. Исәнтимер элек-электән үзенең үзешчән сәнгать осталары белән дан тоткан. Авылда матур тавышлы җырчылар, оста гармунчылар да байтак булган. Шуларның берсе, 70 яшьлек Сәгыйть абый Кәлимуллов. Укытучы биергә өйрәтә, күмәк бию. Гармун яучы юк, тавышым бетте бит инде, тегеләй инде, болай ди. Кайттым да, әнидән наривай алдым да, суда судан уйнарга тотындым, башта мин шулай ул. Аннары әти әйтә, улым ди, ике рәтле гармун алыйк әле ди, аңарда рәнди. Мәләкәстән барып алып кайттык та, поездда кайтканда ук, ул чакны Мәләкәскә Салаваннан поезд белән йөрик. Кайтканда ук уйнап кайттым уже, рәндем. Исәнтимер элек-электән кул осталары белән дә дан тоткан. Алар бүген дә бар әле. Фәрхәт узган елны үз хуҗалыгындагы материаллардан трактор ясап куйган. Ат бетте, бакчаны себерергә ат юк. Сукаларга тоже ат юк, кул белән тартып, аяклар аткыза итә. Тракторганнары менә интернеттан күрдем дә. Ясарга решил. Узган гасыр азагында авылда берничә йөз балага исәпләнгән ике катлы мәктәп тә салып куялар. Ләкин ни кызганыч, заманалар үзгәреп, колхозлар беткәч, авылда яшьләр саны еллап түгел, айлап кими башлый. Бүген балалар күрше авылга йөреп укый. Мәктәп ашханәсендә бер эшмәкәр пекарня ачып җибәргән. Күрше бүлмәдә китапханә эшләп тора. Китапханәче Зөлфия Сәфәргалиева шунда ук музей да оештырып куйган. Экспонатларны авыл халкы белән бергәләп җыйган. Быел моны китерделәр, кул тигермәне, куашна китерделәр. Авылыбызның китапханәсенә, менә музейга сепаратны китердем, мин үзем өйдән китердем. Шушы авылда туып үскән Наил хәзрәт бүген өлкәнең Ульяновск районында мөхтәсиб булып эшли. Ишевка бистәсе мәчете имам вазыйфаларын да башкара. Бүген ул авылдашларын җыеп, аралашыр һәм әби-бабайлар рухына дога кылыр өчен аш мәҗлесе уздыра. Бу көнне өстәл янына авылда яшәүче әби-бабайлар гына түгел, ә чит җирләрдә гомер итүче бик күп авылдашлар да чакырулы иде. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.